Россия хаҗилары Сауд Гарәбстанында хаҗга бара алачак. Бу хакта шушы көннәрдә билгеле булды. Дәүләт хакимияте Рөстәм Миңнехановның тәкъдимен хуплады. Прививка ясаткан гражданнарга Мәккәнең изге урыннарына килергә рөхсәт ителде. Нинди вакцина таләп итәчәкләре турында алдагы сюжетта. Пандемия сәбәпле менә 2 ел инде мөселман кардәшләребез Сауд Гарәбстанына хаҗ кыла алмый. 2022 елда вазгыять үзгәрергә мөмкин. Рөстәм Миңнеханов Сауд Гарәбстанына сәфәре барышында кабул итүче як белән сөйләште. Мы должны заранее договориться с принимающей стороной, чтобы наши паломники с нашими российскими документами получили доступ пройти хадж. Бүтән дөнья сәламәтлек саклау оешмасы вакцинага рөхсәт бирсә дә, хәзерге шартларда туристлар сәфәрен оештыру ике як өчендә зур җаваплылык. Куркынычсызлык чараларын кулланырга кирәк. Сүз хәтта карантин турында да бара. Бәлки тест нәтиҗәләре дә җитәр. Без бүтән дөнья сәламәтлек саклау оешмасының карарын көтәбез. Ул киләсе елга әзер булсын иде. Дин тотучылар барлык шартларны да үтәргә әзер. Ну, если надо, конечно, и ради хаджа я готова это сделать. У меня есть возможность, я сделаю эту прививку и поеду хадж. Татарстаннан хаҗ кылучыларны озатучы бердән-бер туроператор урыннарны хәзер үк бирергә әзер. 2 ел эчендә теләүчеләр бик күп җыелган. Беренче чиратта ковидның беренче дулкыны сәбәпле оча алмаган кешеләрне җибәрәләр. Без хаҗга барырга теләүчеләрне алдан яздырган идек. Акчаларын кире кайтардык. Хаҗга бару мөмкинлеге булса, бу чиратны яңарта алабыз. Мөселманнар диния нәзарәтендә әйтүләренчә, бәяләр һәм квоталар турында сөйләргә иртәрәк әле. Барысы да Бүтән дөнья сәламәтлек саклау оешмасы карарына бәйле. Алар хаҗ башлануга аттестация процедурасын төгәлләргә өлгерерме? Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.